İsәнмесез? İsәнмесез? Хәерле көн. Әйдәгез танышабыз. Мин Кәрпе. Мин укытучы. Син кем? Мин куян. Зур куян. Миңа 6 яшь. Матур куян. Утыр. Син кем? Мин бүре. Зур, акыллы бүре. Миңа 7 яшь. Яхшы бүре. Утыр. Ә син кем? Мин төлке. Матур төлке. Әйдәп төлке. Миңа 6 яшь. Бик яхшы төлке. Утыр. Ә син кем? Мин зур аю. Көчле аю. Миңа 7 яшь. Аю, утыр. Рәхмәт. Матур итеп утырыгыз. Дәресне башлыйбыз. Бу нәрсә? Бу китап. Китап нинди? Китап зур, матур, яшел, чиста. Кем укый? Мин укыйм. Куян. Кил, мә китап укы. Топ, матур топ. Сикер, матур топ. 1, 2, 3, 4, 5. Сикер, матур топ. Дөрес. Бик яхшы. Дәрес бетте. Сау булыгыз.